Татарстаныбызның нәкъ уртасында урнашкан, үзенең калын урманнары, мул сулы Нык-Рәк елгасы белән дан тоткан Мамадыш шәһәреннән мин. Шәһәребезнең көньяк өлешендә 2000 елда 4 санлы урта гомуми белем бирү мәктәбе ачылды. Беренче көннәреннән алып бүгенгесе көнгә кадәр шушы мәктәптә бөтен күңелем, йөрәгем белән укучыларымның күңеленә туган телгә, гореф-гадәтләребезгә карата хөрмәт һәм мәхәббәт хисләре сеңдерәм. Укучыларымның тормышта үз урынын таба алырдай, белемле, сәләтле, аек акыллы, максатчан, үз иленең чын шәхесләре итеп тәрбияләү минем төп максатым. Үткән белән бүгенгене тоташтыручы булып, мәктәбебездә туган як тарихын өйрәнү музее тора. Оешкан көннәрдән алып, бүгенгесе көнгә кадәр мин аның җитәкчесе булып торам. Илебез тарихында булган кан кыйгыч вакыйгаларга бәйле экспонатлар, күренекле шәхесләребез, көнкүреш кирәк-яраклары, әбиемнең күңел сандыгы, илебез данын чит төбәкләрдә яктыртучы якташларыбызга багышланган бүлекләр бар. Рәмзия Нурулловна үз предметын белгән, балаларның яшь үзенчәлеген, психологиясын яхшы аңлаган, үз һөнәренең остасы булган, балаларны мөстәкыйль фикер йөртергә өйрәтүче, укучыларны ача торган укытучы. Ул үз-үзенә таләпчән, эзләнүчән, яңалыкларны өйрәнеп, аларны эш барышында куллана. Укытучы заман белән бергә атлый, заманча укыту технологияләрен киң файдаланып эшли. Бүгенге көндә укытучының нәтиҗәләре куанычлы, укучылары 3 ел рәттән халыкара олимпиада призерлары. Теле һәм әдәбияты буенча үткәрелгән фән олимпиадасының йомгаклау этабы җиңүчеләре һәм призерлары. Иҗади эшчәнлектә дә аңа тиңнәр юк, дәвамчылары да бар. Күп кенә укучылары аның юлын сайлыйлар. Яраткан сыйныф җитәкчем Рәмзия Нурулловнада бу сыйфатларның барысы да бар. Әйе, укытучы һөнәре җаваплы да, кирәкле дә. Бары тик түземле, кешеләр белән аралаша белгән кеше, сабыр кеше генә укытучы була ала. Менә шушы сыйфатлары булган Рәмзия Нурулловна миндә дә укытучы һөнәренә карата мәхәббәт уятты.